Biz bugün Татарстан Республикасының Кайбыш районының Иске Шишкап авылында урнашкан Казан коймасы Казанский обвод һәйкәле янында Бөек Ватан сугышы елларында немец гаскәрләреннән саклану өчен төзелгән оборона корылмасы. Әлеге объектта 8 меңнән артык кеше эшләгән. Сугыш башланган көне апа белән икебезне бер җырттан алып киттеләр окопка. Апа белән ике көндез окоп казыйбыз димәйтем, нәрсә казыймы икән мин анда 13 яшендәге бала кыз бар. Ул кабартмалар әнкәй пешереп җибәрәдер. Ул кабартаны апа урталай жарадыр иде, жарсын үзенә, жарсын миңа. Апа бирә, кочаклап җылады. Әти җаным шушы булайды, апа айтып китсен. Үзем кышы буенда эшләсә бер риза булыр идем диде. Аннан минем кебекләр булмаган анда окопта. Әти мине апайтып китте.